Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? 02 көндәлеге Әлмәт юлларында 9 кеше һәлак булган. Туганлык җепләрен ныгыту мөһим. Әлмәттә вәгазь кичәләре дәвам итә. Бөек Болгар тарихына тагын бер иҗади караш. Россия юлларында узган елның гыйнвар-октябрь айларында 109 мең юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 12 меңгә якын кеше һәлак булган. Татарстан юлларында юл транспорт һәлакәтләре узган елны 312 кешенең гомерен үзгән. Әлмәт юлларында 2022 елның 1 аенда гына 9 кеше һәлак булган һәм 14 кеше яраланган. Очень тяжело, когда даже если это не близкие люди, все равно тяжело терять их. Все равно люди, все равно жизнь, это чьи-то дети. И воспринимается такая информация очень тяжело. Фаҗиганы булдырмый калу өчен төп профилактик чаралар ЮХИД идарәсе хезмәткәрләре җилкәсенә төшә. Алар өчен гыйнвар ае аеруча актив эш вакыты. Шуларның берсе тормыш тизлектән мөһимрәк акциясе. Анда инспекторларга мәктәп укучылары да ярдәмгә чыкты. Акция. Уделите нам, пожалуйста, пару минут. О, вы даже детей перевозите в автокресле. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның иң киң таралган очраклары арасында инспекторлар тизлекне арттыруны аерып тора. Тизлек режимын бозу барыннан да ешарак юл транспорт һәлакәтләренә китерә. Произошло очень большое количество дорожно-транспортных происшествий. Ел башыннан район юлларында 9 кеше һәлак булган. Аларның берсе 15 яшьлек бала. Без тагын бер кат машина йөртүчеләргә мөрәҗәгать итәргә һәм бәлиг булмаган пассажирларны йөртү кагыйдәләре турында искәртергә телибез. Как правильно нужно перевозить несовершеннолетних пассажиров в своем автомобиле? Моннан кала инспекторлар автобус йөртүчеләр тарафыннан юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү һәм булдырмау, шулай ук юл хәрәкәте иминлегенә йогынты ясый торган тупас бозуларга юл куймас максатыннан автобус профилактик чарасы үткәрә. Аның кысаларында пассажирлар йөртүне гамәлгә ашыруның законлыгына, машина йөртүчеләрнең документлары булуга, аларны рейс алдыннан медицина тикшерүләрен оештыруга һәм автобусларның техник торышын тикшерүгә игътибар бирелә. Әйтик, 26 гыйнварда тикшерелгән 15 машина йөртүче арасында 7 юл хәрәкәт кагыйдәләре бозу очрагы ачыкланган. 2 кеше тышкы яктылык приборларының файдалану кагыйдәләрен бозган. Тагын икесе куркынычсызлык каешын эләктермәгән, өчесе укуы кыен булган номер белән йөргән. 28 гыйнварда тагын 20 автобус тикшерелгән. Инспекторлар 8 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очрагы ачыклаган. 3 машина йөртүче тышкы яктылык приборларыннан файдалану кагыйдәләрен бозган. Икесе куркынычсызлык каешын эләктермәгән, тагын икесенең номерлары укылмаган, ә берсе төзек булмаган транспорт чарасы белән идарә иткән. Башка темаларга. Бүген спорт шәһәребез халкының күпчелек өлешенең аерылгысыз яшәү рәвешенә әйләнде. Районыбызда әлдән-әле уздырылып килүче спорт чаралары моның ачык мисалы. Бүген 24 муниципаль белем бирү учреждениеләре командалары көч һәм җитезлектә ярышты. 9 яшьтән 16 яшькә кадәрге 200-гә якын катнашучы ГТО нормаларын тапшырды. Безнең шәһәр һәм район халкы кышны ачык һәм актив үткәрә. 31 гыйнвар көнне 25 мәктәп базасында муниципалитетлар арасында кышкы фестиваль уеннары оештырылды. Хезмәт һәм оборонага әзер бөтен Россия физкультура спорт комплексының кышкы фестиваленә үз мәктәпләрендә иң көчлеләр җыелды. Ярышлар 4 төр буенча уза. Сыгылмалыкка гимнастик тумбага басып иелү, 1 минут эчендә аркада ятып пресс ясау, озынлыкка сикерү һәм көчне тикшерү төре. Этот фестиваль, он Бу фестиваль барлык физик сыйфатларын да үстерүне күздә тота. Бу җитезлек тә, көч тә, сыгылмалык та. Биредә бала бер төрдә бераз начар результат күрсәтсә, ул моны башка төр белән компенсацияләргә мөмкин. Балаларга бу фестивальләр бик ошый, алар бик теләп катнашалар. Ребятам очень нравятся эти фестивали, они с удовольствием участвуют. Эпидемиологик хәл аркасында ярышлар этаплап үткәрелә. Бер этапта 5 мәктәп чыгыш ясый. Команда составында 8 кеше. Һәр яшь категориясендә малай һәм кыз. Уңышка ирешү өчен һәр мәктәп физик яктан гына түгел, психологик яктан да алдан ук әзерләнә башлаган. Очень хорошо готовился, делал пресс, подтягивался. Я подтягивался, у меня был рекорд 6 раз. Лия Гәрәйшина 3 яшьтән нәфис гимнастика белән шөгыльләнә. Аның беренче спорт разряды бар. Аның өчен иң җиңеле гимнастик тумбага басып иелү. Я только что делал упражнения на пресс. Я сделала 54 раза. Изначально мне было легко, но потом начали уже болеть живот. Җиңүчеләр һәр яшь категориясендә һәр төркемдә программаның 4 төрендә җыелган ярышлар суммасы буенча аерым билгеләнәчәк. Якшәмбе кич Әлмәт иҗтимагый үзәгенә эләгү бәхетенә ирешкән әлмәтлеләр һәм калабыз кунаклары Бөек Болгарның гаҗәеп тарихы белән таныша алды. Биредә борынгы төрек музыка уен кораллары күргәзмәсе коллективы әлегә кадәр шәһәребездә булмаган иҗади программа әзерләгәннәр иде.
Анда Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе якташыбыз Геннадий Макаровның катнашы бар. Геннадий Макаровның фото күргәзмәсе Татарстан Республикасында гына түгел, тирә-як регионнарда яшәүче күп милләтле халыкларыбызның тормыш көнкүрешен чагылдыра. Һәм әлбәттә инде һәр фотосурәттәге төп урын музыка уен коралларына бирелгән. Фольклорчы, педагог, музыка уен кораллары ясау остасы, композитор һәм башкаручы Геннадий Макаровның күргәзмәсе әлбәттә очраклы түгел. Беренчедән, ул безнең якташыбыз. Икенчедән, һөнәр эшчәнлеге дәверендә ул Әлмәт районында урнашкан авылларның тарихын өйрәнгән шәхес. Керәшен авылларыннан башланган экспедициясе тора-бара күләмле, күп милләтле илебез тарихына тоташтыра. Геннадий Михайлович Әлмәттә туып үскән, биредә 4нче мәктәпнең 1нче музыка мәктәбен тәмамлаган. Музыка училищесында укып өлгергән. Укуын ташлап геофизик булып эшләп тә алган әле. Нәкъ менә шул вакытта 1нче хезмәт хакына фотоаппарат һәм скрипка, соңрак нота магнитофонын сатып ала. Алар соңыннан тикшеренү эшләре барышында аның алыштыргысыз ярдәмчеләре булалар да. Автор сүзләренчә, фоторәсемнәр беренче тапкыр Казанда Яков Емельянов исемендәге Керәшеннәр үзәгендә тәкъдир ителгән. Быел инде менә тәкъдим булды Әлмәттән. Бу муниципаль мәдәни үзәктән. Һәм дә бу күргәзмәдә фотоматериаллар киңрәк итеп алынды. Керәшеннәрнеке генә түгел, монда күбрәк төрле милләт вәкилләрендә катнаштырып, монда мукшылар да бар, менә Тихоновка авылыннан, чуашлар, билгеле инде мондагы бөтен татар авылларында йөреп чыктым диярлек. Чөнки мин моннан 20 ел элек Әлмәт энциклопедиясе белән дә эшләдем, анда авылларны йөреп чыгарга туры килде. Геннадий Михайлович татарларның этник музыкаль мирасын өйрәнүгә зур өлеш керткән шәхес. Ул тарих чыңгылларыннан думбра, дәф, танбур, нугай-курай һәм башка уен коралларын кайтарган. Кичәдә яңгыраган 10 музыкаль композициянең 9-ы шулай ук Геннадий Михайлович хезмәте. 2020 ел азагында Татнефть компаниясе инициативасы һәм ярдәме белән Әлмәттә борынгы төрки музыка уен коралларының уникаль күргәзмәсе ачылганнан бирле Әлмәттә иҗтимагый үзәктә музыкаль тарихыбызны өйрәнү һәм мәңгеләштерү буенча зур эш башкарыла. Шуларның иң зуры Каракүз фестивале. Бөек Булгарның искиткеч тарихы исә шул башлангычның лаеклы дәвамчысы. Мы хотели донести красоту нашей истории, красоту нашей культуры. Для того, чтобы нам посмотреть экзотику, нам не нужно сегодня ехать куда-то за границу. Әлеге хезмәтебез аша без борынгы музыка уен коралларының матурлыгын, мәдәниятебезнең бөеклеген ассызыкларга теләдек. Ул шундый киң кырлы. Халык бит электректән бүгенгесен җырга салган. Җырлар аша тарихыбыз бүгенгә тоташкан. Отображена и наша история, и культура, которая очень ценна. И даже вот некоторые исторические моменты мы узнаем подробности именно из фольклора народного, потому что люди же об этом песни слагали. Төрки музыка уен кораллары күргәзмәсе коллективы тарихка музыкаль караш булдыру буенча гая зур эш башкарган. Экскурсовод Людмила Җәлилова сүзләренә караганда, моның өчен кадим Әлмәт ансамбленә тулы булмаган 3 ай вакыт кирәк булган. Эти инструменты, которые сегодня звучали на сцене, они каждый по-настоящему с характером. То, что нашим альметьевским ребятам удается дать им новую жизнь, это по-настоящему очень круто. В симбиозе с современными исполнением это звучит здорово. Буря эмоций внутри. То есть я искренне очень рад, что мне удалось сегодня побывать на этом мероприятии, видеть это, услышать это, потому что на самом деле на сцене мы сегодня увидели какую-то необыкновенную постановку, великолепная игра. Все настолько органично, настолько интересно. Халкыбыз мәдәни тарихында ислам дине аерым зур урын били. Бу аңлашыла ки, дини тәрбия 1100 ел элек Бөек Булгарда ислам дине кабул ителгәчтә буыннан буынга күчеп килгән яшәү рәвешенә әйләнә. Көчләп чукындыру сәясәте дә Совет чорындагы үзеклек тә моңа комачау итә алмый. Бүген төбәгебездә дин тәрбиясенең дәүләт дәрәҗәсендә яклау табып, кабат үсеш алган дәвре. Узган елларда калабызда шулай ук вәгазь кичәсе узды. Әлмәттә Юсуф хәзрәт Дәүләтшин килде. Очрашуда Алсу Әмировда булып кайтты. Юсуф хәзрәт Дәүләтшин тумышы белән Сарман районыннан 2005 елга хәтле Сарман районы имам мөхтәсибе булып эшләгән кеше. Шул елларда Ислам нуры сәхифәсендә алып бара. Бүген ул Әлмәт халкына үзенең вәгазен җиткерде. Юсуф Дәүләтшин Казан шәһәренең Иделбуй һәм Вакитов районнарының имам мөхтәсибе. Үзенең Әлмәт белән бәйле гомер дәврен сагынып искә ала. Әлмәт халкы белән булган очрашуда төп тема туганлык җипләре. Сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям дөнья бетер алдыннан туганны танымас.
туганлык җепләре üzülür, туганлык җепләре битер дип кат ул күп хадисләрдә зыяга гына безне кисәтмәде. Шуннан да җәмәгать без бүген яшибез шундый җәмгыятьтә, шундый вакытта безнең туганлык җепләре бик нык сынала. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шушы туганлык турында безне Коръәни Кәримдә кисәткәндә үз хакын, әти-әни хакын һәм туганнар хакын бергә куя. Туганлык җепләрен өзү җинаятькә тиң. Шуңа күрә туган үтү мөһим. Бүгенге муллык заманында туганнарның бер-береннән читләшүе дөньялык бәләсе. Туганлык бетү ул ил бәләсе. Туганлык җепләренең üzülүе, туганлыкның бетүе менә бу җинаят, преступление. Бу җәмәгать бөтен ил, бөтен милләт өстенә хәсрәт булып төшә. Чөнки туганнары белән туганнарча яшәмәгән кешегә ул җирлеккә бәрәкәт килми. Ул җирлектән Аллаһның бәрәкәте китә һәм Аллаһның ләгънәте килә. Кичәгә җыелган җәмәгать та Юсуф хәзрәт Дәүләтшинның вәгазеннән соң туганлык җепләрен ныгыту кирәклеген аңлап таралышты. Бүгенге вәгазьдә Юсуф хәзрәт Дәүләтшинның туганлыкны ныгыту мәсьәләсен күтәрүе бик тә яхшы булды. Менә әле әйтелгән фикерләргә нигезләнеп алдагы көннәрдә барча тыңлаучылар, вәгазьдә булучылар дип уйлыйм, туганнары белән мөнәсәбәтләрен яхшыртырлар. Иншаллаһ, барыбыз да бу мәсьәләне тагын да икенче яктан һәм тирәнрәк карарбыз дип ышанып калам. Иншаллаһ. Кичәдән тулы репортажны Ислам нуры тапшырында карап булачак. Алса Мирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.